Я Алтынбаев Айнур, я учусь в 7 классе в средней общеобразовательной школе поселка Победа Азнакаевского муниципального района. На летних каникулах большинство времени приходится тратить на уборку колорадского жука. И этот труд требует немало усилий, и для этого требуется достаточно много времени. И я решил механизировать ручной сбор урожая колорадского жука. Вместе с моим учителем, поискав возможные варианты моего изделия, мы создали устройство, Из которое чего? оно за основу взят мой старый детский велосипед, от которого взял переднюю часть. Потом к нему я установил шуруповерт, к шуруповерту я установил щетки, и из тормоза я сделал пусковой механизм для шуруповерта. Менә безнең каршыбызда Айнур Алтынбаевның әнисәләре. Лера ханым, әйтегез әле, менә Айнур нинди бала? Ничек аңарда шушындый сәләтләр ачылды? Айнур, ничек дип әйтим инде, ул безнең бик җылак бала булды дип шуны әйтәсем килә иң беренчедән. Мин аны балалар бакчасына китергәч, бездә бер сабыр гына Галина Сергеевна воспитательгә эләктек без. Шундый көйсез булгач, мин переживать тәдрим, шулай җылыйм икән. Шунда иң беренче ул миңа әйтте: "Лера, күрсең әле, андый җылак бала, бик тырышып куйдырган, бик башлы була." Без аның белән күрешкән саен, менә Айнур җиңеп кайта башлагач, без аның белән күрешеп, Гөлминаңа рәхмәт әйтәм. Сез дөрес әйткәнсез, Галина Сергеевна, дип. Хәзер бу безнең, наверное, потому что әтисе бик тырыш, кулыннан бөтен эш килә торган. Айнурны бәләкәйдән үзе белән ияртеп барып тиемме инде. Өйрәтә башлады инде ул аны эшкә. Курыкмады ул аны чүкештә тоттырды, шуруповерт та тоттырды, пышкылар да тоттырды. Шуңаргадыр инде әтисенә карап, әтисеннән күреп, өйрәнеп китте бала. Менә бу корт чүпләүгә җиһазны ничек ясадыгыз? Корт күп була бит инде, бик мәшәкатьле эш. Бала чага бик яратмый бит инде андый эшне эшләргә. Аны постоянно җыярга кирәк. Шуңа арган булгандыр да, туйган булгандыр да инде. Күп вакытны ала бит инде. Рәхмәт яусым, менә бик җайлады. Хәзер бу машина белән генә йөреп кенә чыгабыз. Шуннан да кортларыгыз юкмы бакчада? Кортларыбыз юк, Аллага шөкер. Сез инде экологик чиста бәрәңге ашыйсыз булып чыга инде хәзер. Шулай дөрес. Benim ismim Rüstem Raşetoviç Hakimov. Men şuшы мәктәптә инде 33 ел хезмәт дәресләре алып барам. Аңа хәтта инде общественное знание да алып бардым мин. Но основной тип юнәлеш минем инде технология яки хезмәт дәресләре. Технология дәресләре инде хәзерге вакытта. Мәктәптә әйтеп үтүемчә 33 ел эшлим. Бу вакытта инде мәктәп системасында бик зур үзгәрешләр булды. Соңгы елларда безнең хәзер технологиялар, яңа технологиялар, точка роста буенча бик күп материаллар кайтты. Робототехника, лазерный технологиялар, шулай ук квадрокоптерлар. Барсы белән дә балалар бик кызыксына, йөриләр. Безнең шулай ук кружоклар да бара шушы направлениедә. Әйтеп үтүемчә, балалар кызыксыналар һәм катнашалар. Шулай ук без бик күп конкурсларда да катнашырга тырышабыз. Менә 4 ел рәттән инде минем укучылар технология олимпиадасы республикада призер булып кайталар. Елгы укучы Алтынбаев Айнур республикада заключительный этабында 2нче урын алды, призер булды. Һәм шулай ук без берничә конкурста аның белән катнаштык. Ул "Моя малая родина", анда беренче урын, һәм дә соңгы әле менә күптән түгел 22-23 көнне июньнең без Казанда, Кулидинда катнашып кайттык, һәм анда ул үзенең эше белән беренче урын алды. Ни өчен? Чөнки мин уйлыйм, беренчедән баланың
зур тырышлыгы. Икенчедән, аның устройствосы, бәрәңге корты Колорадо коңгызы җыю бик, ничек дип әйтим, востребованный. Хәзерге көндә, чөнки ул экологик яктан чиста, агу мөмкинлек бирә һәм әлбәттә андый нәрсә дип әйтергә, оборудование әле авылларда бик таралмаган.